Шаянты бакана үз эшен дәвам итә һәм чират окул баҙыл тапшырыуында һәр шәмбе без сезнең белән шушы урында шушы вакытта шашабыз һәм минем сорауларыма җавап бирәбез. Бүген бу биремнәрне үтәргә, сорауларга җавап бирергә дип бик көләчез Раилә һәм бик җитди Раил килделәр. Сәлам. Сәлам. Ничек кәйфләрегез? Шәп. Яхшы. Хәзер инде әйдәгез үзегез белән таныштырыгыз. Раилә, синнән башлыйк әле. Исәнмесез? Мин Сәгъдиева Раилә Наил кызы. Казан шәһәренең 5-нче мәктәптә укыйм. Мин бию белән шөгыльләнәм һәм музыка мәктәбенә йөрим. Домрада уйныйм. Төрле конкурсларда, математикадан, татар теленнән, рус теленнән, олимпиадаларда катнашам. Яхшы. Домбрада ни өчен нәкъ шундый музыкаль уен кырын сайладың? Гадәттә бит инде бик фортепиано, я булмаса гитара, скрипка кебек уен коралларын сайлыйлар. Ә син Дөресен әйтсәм, 1-нче сыйныфта килгән идем. Мин гитарада уйнарга теләгән идем. Ә миңа беләсез нәрсә әйттеләр? Кулларың кечкенә дип мин домбрада уйный башладым. Ләкин миңа ошый, мин менә уйныйм инде. 1-нче класстан 7-нче класска хәтле син домбрада уйныйсың. Әйе. Гитарага алыштырмагансың бит, кулларың үскән. Ансы да бар. Алар өлгермәячәкмен дип уйлыйм. Домбрада уйный башлагач, дәвам итәсе килде инде. Хәзер уйлаган идем инде гитарада, ләкин юк, домбраны бетерәм димен. Менә бит ничек, безгә дә домбрада уйнап күрсәтерсәң. Бер җай чыккач. Яхшы, Раилә белән таныштык. Бик шатмын синең безгә килүеңә. Раил, әйдә синең белән танышабыз. Исәмсез, минем исемем Раил, мин 75-нче мәктәптә укыйм. Мин хоккейга йөрим, конкурсларга йөрим. Хоккейдан без команда белән 3-нче урын алган идек. Конкурсларда катнашам, театр белән конкурста йөрибез. Яхшы, бик иҗади, бик күңелле яшьләр, укучылар килгән безгә бүген 175-нче мәктәптә укыйлар икән алар. Инде бүген минем сорауларыма җавап бирергә әзерме? Әзер. Алайса, уеныбызны башлыйбыз. Яңа сезонда да беренче турыбыз үзгәрешсез калды. Сезгә 3 сорау әзерләнгән, һәр сорауга җавап варианты бар. Сез шулар арасыннан берсен сайлап алырга тиеш һәм үзегезнең җавабыгызны үзегез бәянләргә тиеш буласыз. 0-дан алып 10-га кадәр сайлау мөмкинлеге бирелә. Әгәр дә инде җавап вариантыгыз дөрес икән һәм ул безнең күрсәтелгән килә икән, җавап бал сезнең исәбегездә була. Әгәр дә юк икән, балны без сездән алырга мәҗбүр булабыз. Килештекме? Ярар. Яхшы, сез минем белән килешәсез. Менә мин сезгә сораулар тәкъдим итәм. Беренче сорау: Кырым ханлыгы кайчан оеша? Сорауга беренче булып Раил, син җавап бирерсең, ничә бал куясың? 10 бал. Авыр сорау бит бу. Син шулай тыйынмы? Без аны тарих дәресендә өйрәнгән идек 6-нчы сыйныфта. Яхшы, менә бит 6-нчы сыйныфта өйрәнгәннәр кирәк булды. Раилә, син ничә бал куясың? Мин дә бу сорауга җавапны беләм, 10 бал. Бәлки сезгә җавап вариантлары кирәкмидер алайса? Әйтсәгез дә ярый. Әйтеп карыйбыз әйдә. Кырым ханлыгы кайчан оеша? 1550 ел, 1540 елда, 1380 елда, 1467 елда, 1540 елда. Кырым ханлыгы 1440 елда оеша. Яхшы, Раилә. Мин дә шулай уйлыйм. Кырым ханлыгы 1440 елда оеша. Кырым ханлыгы 1440 еллар башында Алтын Орданың Кырым улусы территориясында Хаҗигәрәй хан идарә иткәндә оешкан. Кырым ханлыгы үзенең куәтле чорында Кырым куярымы туравыннан тыш Кара диңгез буе далаларының Доннан алып Днестрга кадәр булган төньяк өлешен дә алып торган. Нинди зур биләмәләрдә торган. Яхшы, уйлар бар, һәр кайсыңызга да. Икенче сорауга күчәбез. Модальлекне, ягъни шын барлыкка мөнәсәбәтне белдерәләр. Ниндидер сезгә җавап вариантлары бирелгән хәзер. Алар модальлекне һәм шын барлыкка мөнәсәбәтне белдерә. Шуны әйтеп бирә кирәк булачак. Сорауга беренче булып Раилә җавап бирәчәк, ничә бал куясың? 9. Яхшы, Раил. 4. 4 генә бал куя. Раил хәйләләде әле монда. Яхшы. Димәк, җавап вариантлары: Müstakil сүз төркемнәре,
бәйләгеш сүз төркемнәре, фразеологизмнар, модаль сүз төркемнәре, хәбәрлек сүзләр. Димәк, модальлекне, ягъни шын барлыкны, мөнәсәбәтне белдерәләр. Ялгышмасам, дөрес җавап модаль сүз төркемнәре. Җавабыңны кабул иттем. Мин дә шулай уйлыйм, модаль сүз төркемнәре. Модаль сүз төркемнәренә кисәкчә, ыдлы һәм модаль сүзләр керә. Алар шыннан да модальлекне, ягъни шын барлыкка мөнәсәбәтне белдерәләр. Дөрес җавап бирдегез, бераз гына каушаган булсагыз да. Яхшы, дәвам итәбез. 3нче сорау. Дөрес фикерләү сәләте ничек атала? Бу сорауга беренче булып Раилнең җавабын алачакбыз. Ничә балл белән бәялисең? 5. Яхшы, Раил. Кабасыгыз әле. Дөрес фикерләү сәләте ничек атала? Ничә балл белән бәялисең? 6. 6. Яхшы. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Мантык, низак, стереотип, принцип, этикет. Мин мантык дип уйлыйм. Димәк, дөрес фикерләү сәләте мантык дисең син. Мин дөрес фикерләр сәләте мантык дип уйлыйм. Шуннан да мантык дөрес фикерләү сәләте. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Бу турда үзегезне бик яхшы күрсәттегез. Төрле өлкәләргә багышланган сорауларга җавап бирдегез. Һәм нәтиҗәдә безнең Раилә 25 балл туплады, ә Раил 19. Икенче турны башлыйбыз. Бүген без сезнең белән тәртип төзәшәкбез. Тулырак әйтсәк, түбәндәге зурлыкларны кими бару тәртибендә язырга кирәк. Кими бару. Димәк, сезгә саннар бирелгән. 0,28, 0,128, 0,281, 0,281, 0,218. Димәк, Раилә беренче булып җавап бирәчәксең. Беренче баскычта. Беренче баскычта 0,281. Икенчесе 0,128. Өченчесе 0,218. Дүртенчесе 0,121. Һәм иң кечкенә сан 0,28. Җавабыңны кабул иттем. Раилдән сорыйм хәзер. Иң беренче башкыста 0,281, икенче 0,218, өченче 0,128, 0,121, әмма 0, ләкин иң кечкенә сан 0,128. Дөрес җавап яңратам. 0,281, 0,128, 0,218, 0,121, 0,128. Раил, син 2 хата җибәрдең. 30га 22 исәбе белән 3нче турыбызга аяк атлыйбыз. 3нче турны башлыйбыз. Кызлар, егетләр, сез әзерме? Әзер. Кагыйдәләр беренче турныкы белән охшаш, шуңа күрә искә төшереп тормыйбыз. Инде бу турда нәрсә үзенчәлек? Шуңа тукталыйк. Без сезнең белән артык җавап варианты сайлыйбыз. Аңладык? Әйе. Беренче сорауны укыйм. Ярым сораулар дип атала. Бу сорауга беренче Раилә син җавап бирерсең. Ничә балл куясың? 7. 7 балл. Яхшы. Раил, син ничә балл куясың? 6. 6. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Гарәбстан ярым утравы, Гавай ярым утравы, Скандинавия ярым утравы, Сомали ярым утравы, Һиндстан ярым утравы. Ярым утраулар. Артык җавап варианты сайлыйбыз. Гарәбстан ярым утравы. Гарәбстан ярым утравы юк дип саныйсың син. Әйе. Җавабыңны кабул иттем.
Мин дә Гарәбстан дип уйлыйм, ләкин ул Гарәбстан ул ярым утрау түгел, ә утрау. Гарәбстанны сез ярым утрау дип уйламыйсыз, утрау дисез. Кызганыч, икегез дә ялгыштыгыз. Раиләдән 7, Раилдән 6 балл алабыз хәзер. Кәйфебезне төшермәдез. Тагын берничә сорау калды әле, әйдәгез. Имезүчеләр дип яңгырый киләсе соравыбыз. Сез хәзер имезүчеләр классына кергән җәнлекләрне барларга тиеш буласыз. Бу сорауга беренче булып Раил җавап бирәчәк, ничә балл куясың? 6. Кабул иттем. Раилә? 7. Раилә тагын 7 балл куеп карый әле. Кайтармакчы булабыз димәк, югалган балларны. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кит, бүре, юлбарыс, морж, крокодил. Минем җавабым крокодил, мин шулай уйлыйм. Яхшы, ярар. Кабул иттем. Бик кызык булды бу. Крокодилны имзүчләргә кертмәде безнең Раил. Раилә ничек җавап бирер икән? Мин дә шулай уйлыйм. Чөнки крокодил ул сөйрәлеше. Сез икегез дә бер төрле җавап бирәсез һәм бу сорауга дөрес җавап бирдегез. Крокодил сөйрәлүчеләр классына керә шул. Ул имзүчләргә керми. Әфәрин һәм 3нче турыбызның соңгы соравы. Кыллы музыка уен кораллары. Кыллы струнные. Бу сорауга беренче булып Раилә җавап бирер, ничә балл куясың? 10. Син бит безнең думбрада уйныйсың? Әйе. Демәк, син кыллы музыка уен коралларын беләсең инде алайса. Ярар. Тикшерәбез хәзер. Раил, син ничә балл куясың? Мин дә 10 балл куям. Алышырга һич ярамый Раилгә. Хәзер мин сезгә музыка уен коралларының вариантларын тәкъдим итәм. Гөсләм, саз, сорнай, думбра, мандолина. Минемчә сырнай. Сорнай дип уйлыйсың син. Җавабыңны кабул иттем. Мин дә сырнай дип уйлыйм. Сырнай, чыннан да тынлы музыка уен коралы һәм нәкъ шул вариантны сайларга кирәк дип икегездә дөрес җавап бирдегез. Әфәрин, дуслар. Демәк, без сезнең белән 46-2 исәбе белән 3 турга йомгак ясыйбыз, 4нче турга аяк атлыйбыз. Дүртенче турыбызны башлыйбыз. Мин сезгә бүген 10 сорау әзерләп куйдым. Аларга тиз-тиз җавап бирергә кирәк булачак. Бу турлар буенча мин сезгә нәрсә әйтә алам? Бераз кыюрак булырга кирәк. Исегезгә төшерегез, мәктәп программасы буенча үткәннәрне һәм уңышлар телим икегезгә дә. Раилә, синең белән уенны башларбыз. Раилә, кәефләр ничек? Бик куркам. Бик куркасың, курыкмайды. Сораулар авыр түгел, бик җиңел. Ышанам. Шуңа күрә дә башлык, узакка сүзне кизәм. Һәр кемнең сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Рәвеш. Алмаштыкка керә. Туфанның исеме? Хәсән. Дөрес. Сабын белән нишлиләр? Юналар. Дөрес. 5-не 7-гә тапкырлагач ничә була? 35. Дөрес. 1 минутта ничә секунд? 60. Дөрес. Кирәк сүзнең капма-каршысы? Кирәкми. Дөрес. Мәкалне дәвам ит. Иң татлы тел? Иң баллы тел. Туган тел. Дөрес. Татарстан Республикасының кыскартылган варианты? РТ. Дөрес. Бер нәрсә тегә белми, энәләр тагып йөри. Белмим. Керпе. Кәбестә шигендер кишер булар нәрсә? Яшелчә. Дөрес. Раил, синең хәлләрең ничексең? Шәп. Нинди хисләр кичерәсең? Авыррак та, җиңелрәк тә була кайсы сорауларда. Хәзер инде без сиңа бик җиңел сораулар әзерләдек. Раилә 8 сорауга бик яхшы җавап бирде. Холышмайын. Дәрі. Киттек. 4нче сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Сан. Дөрес. Тинчуринның исеме? Карим. Дөрес. Торак белән нишлиләр? Тарылыр. Әшәч тарылыр. Дөрес. 9-ны 3-кә тапкырлагач ничә була? 27. Дөрес. 1 сәгатьтә ничә минут? 60. Дөрес. Кайсы сүзнең капма-каршысы?
Кайтмыйм. Дөрес түгел, кайтма. Мәкалне дәвам ит. Күп укыган? Күп белгән. Дөрес. Россия Федерациясының кыскартылган варианты? РФ. Дөрес. Табышмак. Җавап кирәк. Нечкә билле, көлтә койрыклы. 1, 2, Куян. 3. Төлке. Шитек, туфли, сапоги булар? Соп. Аяк киеме. Дөрес. Раилә белән бик күңелле акыл батыл уенын уйнадык бүген. Ялгышулар да, дөрес җаваплар да күп булды. Шуңа күрә уен үзенчәлекле булды. Сезгә киләчәктә уңышлар телим. Уку елы башланды. Ныклап укырга, китапларны кулдан төшермәскә һәм инде әлбәттә Шаян ТВ-ны карарга киңәш итәм, чөнки анда файдалы һәм кызыклы тапшырулар бик күп булачак. Киләсе шашларга кадәр. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бу тапшыру миңа бик ошады. Раилә миннән күбрәк белә. Бу тапшырышны күрсәтте. Мин аңладым, миңа күбрәк белергә кирәк. Географияны өйрәнергә кирәк инде. Ярам утравын. Һәм каушамаска, күбрәк китаплар укырга тырышып өйрәнергә.